Хәерле иртә, 1 август иртәсенә әзерләгән яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Һәр көнне уракка керешкән хуҗалыклар саны арта. Республиканың көньягында көзгә арпаны суктыралар. Аксубай районыннан репортаж. Эшләр алдан билгеләнгән график буенча бара, ә Идел аша күпер вакытыннан алдарак салына. 12 номерлы тизйөрешле трасса хәзер иң масштаблы объект. Бер ел эчендә яңа бина Арча районында Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге ачылды. Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов Аксубай, Яңа Чишмә, Нурлат районнары кырларында урып-җыю эшләренең барышын бәяләде. Татарстан президенты уракта катнашучы механизаторлар, шулай ук авыл җирлеге башлыклары белән очрашты. Хуҗалык җитәкчеләре Рөстәм Миннехановка урып-җыю күрсәткечләрен җиткерде. Эш сәфәре барышында ул уңыш җыю кампаниясе барышын бәяләде. Шулай ук президент комбайнчылар белән аралашып, хезмәт шартлары һәм кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыру мәсьәләләре белән кызыксынды. Хуҗалыкларда һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларда терлекләрнең баш санын арттыру мәсьәләсен хәл итү юлларын бергәләп эзләргә кирәк, дип белдерде Рөстәм Миңнеханов, очрашуга нәтиҗә ясап. Арча районында шушы араларда Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге дә ачылды. Мәгълүмат булганча, Арча мөхтәсибәте Татарстан Республикасында иң зурлардан санала. Элек бу урында мәдрәсә булуы билгеле. Әмма вакыт үтү белән бина искерә. Имам-мөхтәсиб булып кайткан Әмир хәзрәт Миңнемуллин иске мәдрәсә урынында яңа бина төзергә кирәк дип мөрәҗәгать итә. 2021 елның җәендә үзәккә нигез салына һәм бер ел дигәндә рухи мәгърифәт үзәге сафка баса. Тантаналы чарадан махсус репортажны Җомга көнне Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми рәвештә кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган сәхифәдә күрсәтербез. Әлхәмдүлилләһ, инде менә шул тарихка бәйләп инде без аны ачырга булдык. Яңа һиҗри елга яңа рухи мәгърифәт үзәге дип, әлхәмдүлилләһ. Бүген рәсми рәвештә ачылуына карамастан, безнең инде Рамазан ае дәвамында көн саен Ифтар мәҗлесләре үтте. Көн саен йөзгә якын кеше үзләренең ифтар мәҗлесләрен ашадылар һәм гомуми саны аларның ай дәвамында 3000гә якынлашты, әлхәмдүлилләһ. Бүгенге көндә иң актуал булган урып-җыю эшләре темасын дәвам иттерәбез. Узган ял көннәрендә республикада уракка керешкән хуҗалыклар саны артты. Татарстан буенча бер гектардан уртача 43 центнерга якын уңыш чыга. Республиканың көньягында көзге арпаны суктыралар. Аксубай районыннан репортаж. Республиканың көньяк районнары игеннәрне беренче булып урып-җыюга кереште. Уракның катлаулы булачагын Аксу Агро хуҗалыгында май аенда ук сизделәр. Мул явым-төшем басуларга язгы чәчүгә вакытында чыгарга ирек бирмәде. Быелгы кампаниянең тактикасы шуңа исәпләнгән дә инде. Агрофирманың ике бүлекчәсендә 12 экипаж эшли. Комбайннарга төп йөкләнеш көзге культураларны җыеп алу ахырында төшә. Бер үк вакытта сабан культуралары да өлгереп килә, уңыш та әйбәт булыр дип көтелә. Механизаторлар эш графигына ияләшкән. Урып-җыюда минуты да кадерле, яңгырларга кадәр уракны бетерәсе бар. Ел матур килде урожайларга. Влага бар иде. Көздән үк, яздан үк без подготовка уже әзерли башладык. Безнең агрофирмада инде менә техника бар эшләргә. Бөтен агромероприятиеләрне үткәрергә вакытында эшләп калдырдык. Чәчү агрегатлары да шулай ук яңартылып тора. Чәчү агрегатлары яхшы яңа. Вакыт вакытыннан соңга калмыйча бөтен кырлар чәчелде, эшкәртелде. Урожайлар, менә зерновыйларны алсак инде, зерновыйларга быел бик благоприятный ел булды. Технический культураларга әзрәк төнге температуралар түбән булу сәбәпле әзрәк алар арттарак калды, но алар да өлгереп килә, барсы да яхшы. Барысы да план буенча бара. Әгәр чәчүне төгәл үтәсәң, Игеннәрне вакытында тукландырсаң, уңыш та мул була. Шуңа күрә күп нәрсә һава торышына гына түгел, белгечләрнең осталыгына да бәйле. Техника яңартылып тора, запасной частьләр бар, горюче-смазочный материал кайтарылып тора, условияләр создаваться ителгән, хезмәт хаклары яхшы, Шуның өчен менә андый условияләр булганда барысын да эшләп була, барысын да өлгертеп була. Зур, матур урожайлар булыр дип көтеп калабыз. Һәр көнне уракка керешкән хуҗалыклар саны арта. Рекордлы уңыш көтелә. Игенчеләр ашлыкны түкми-чәчми җыеп алу өчен бар тырышлыкларын куя. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Александр Решеткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Бу көннәрдә республикабызда күләмле чара уза, Бөтендөнья татар конгрессының 8 съезды. Чит илләрдән, илебезнең төрле төбәкләреннән күпсанлы кунаклар килде. Программа да бик бай. Съезд чаралары турында сөйләшү өчен бүген без студиягә кунак чакырдык. Бу, татар хатын-кызларының Ак калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Рәисова. Исәнмесез, Кадрия Рәисовна. Исәнмесез. Менә бу Бөтендөнья татар конгрессының сигезенче съезды, әйе, аңа бик зур әзерлек эшләре баргандыр. Хәзер нинди этапта, белгәнемчә, кунаклар инде Болгарда булдылар, Казанда Печән базарында катнаштылар. Сездән ишетәсе килгән иде, нәрсәләр булды? Чынлап та, бик зур әзерлек белән үтә торган чара бу безнең. Чөнки мондый күләмле чараны Әзерлексез генә үткәрү мөмкин түгел, чөнки ул 76 регионнан, 35 чит илдән, Татарстаныбызның барлык район һәм шәһәрләреннән мәртәбәле делегатлар һәм кунаклар катнаша. Бу бит инде бик зур күләмле чара, 1500 кеше. 1500 кешене сыйдырырлык аның бинасы да кирәк. 1500 кешене тукландырырлык урын да кирәк, яшәтерлек урын да кирәк. Аллага шөкер, безнең Татарстаныбыз, безнең республикабыз Мондый мөмкинлекләре булган җирлек һәм шатланып кунак кабул итә торган җирлек. Чөнки бундый мөмкинлекләр тудырылган безгә. Һәм инде чынлап та беренче көнне Печән базарында, мин инде бу Печән базар турында әйтеп китәсем килә. Менә без халыкның, үзебезнең милләтнең нәрсәләре бар соң ул алырга дигән билгеле борчылу белән яши идек электәнрәк. Ә хәзер безнең күпме кул эшләнмәләре, күпме иҗади эзләнүләр, кием-салыммы анда, үзебез йөртә торган, бигрәк тә хатын-кызлар өчен инде, нәрсә генә юк хәзер. Һәм инде менә шушы җирлеккә килү өчен Печән базарына 300 гә якын кеше үзенең гаризасын бирә. Уйлап карагыз, бу бит инде бик күп саннар. Һәм инде халкыбызның алгарышы дип әйтер идем мин моны. Ә икенче көнне без бөтенебез бергәләшеп Болгар җирлегендә булдык. Быел инде беләбез, барыбыз да үзебезнең ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулган ел, юбилей елы. Һәм халык анда барып, бергәләп намаз уку гына да ни тора аның. Һәм бер омтылышта булып, Менә шушы кадәр зур күләмдәге халык, без инде 26 автобус белән бардык. Бу бит инде зур чара. Һәм менә анда булып, үзебезнең элекке борынгы бабаларыбыз җирлегендә, дөресен генә әйткәндә, кече хаҗ дип атасак та була моны. Һәм менә шушындый мөмкинлекләр тудырганнары өчен бик зур рәхмәт. Һәм менә инде без бүген секцияләргә кереп китәбез. Җиде секция эшләячәк безнең. Һәрберсе аның үзебезнең милләтебезнең чагылышын тапкан секцияләр. Ул тарих ягыннан аласыңмы, дин ягыннан аласыңмы, гореф-гадәтләр ягыннан аласыңмы, шәҗәрәләребезне өйрәнү ягыннан аласыңмы, кайсы яктан гына алсак та, менә шушы безнең мәгарифи ягыннан, мәдәнияты ягыннан аласыңмы, бу секцияләргә безнең утыртылган алар. Ә менә төп темалар нинди була соң? Әлбәттә инде татар телен саклау, гореф-гадәтләребезне саклау. Ә шулай да быел нинди мәсьәләләргә аеруча игътибар биреләчәк? Менә мин үземнең модератор буларак, без инде үзебезнең архив җитәкчелеге белән модераторлар бергә әзерләдек. Без инде шәҗәрәләр, милли аңны үстерүдә шәҗәрәләрнең роле. Бу бит инде менә безнең балалар аша без зурларның ишеген кагабыз. Аларның күңеленә килеп керәбез дигән сүз. Чөнки баланы өйрәтү өчен мәктәпкә чыккач ул икенче мәсьәлә. Ә 6 яшьлек бала, 7 яшьлек бала өчен ата-ана, әби-бабай, дәү әти, дәү әни барсын да эшли. Һәм аның белән бергә өйрәнә, бергә ятлый, бергә кереп китә тарихка да. Менә шушы уңайлы ягын һәм кирәкле ягын без моның ачтык. Менә үз аңны үстерүдә шәҗәрәләрнең бик зур роле. Бәдрия апа, менә сез бит инде башка төбәкләрдә, чит илләрдәге татар хатын-кызлары белән аралашасыз. Алар нинди тәҗрибә бирә алыр икән безгә? Бик тә ала алабыз. Менә безнең үзебезнең форумнарда һәрвакыт татар хатын-кызлары форумнарда безнең бит инде 4 елга бер съезд була һәм 2 елга бер тапкыр форум була. Менә шушы вакытта без чит илләргә дә һәрвакыт чыгышлар бирәбез, секцияләрдә дә бирәбез һәм пленар утырышларда да бирәбез өлештә. Аларның дан алырлык безгә гыйбрәтле әйберләр бик күп, дөресен әйткәндә. Һәм менә шушы вакытта менә алар гореф-гадәтләрен сакланганын без күрәбез аларның. Исемнәр шундый матур сакланыш тапкан аларның. Менә бездә бит инде әле ярый хәзер менә без уңга борылып, үзебезнең исемнәргә дә игътибар итә башладык. Ә чит илләргә чыгып китәбез икән, анда бит андый исемнәр кушмыйлар. Алар безнең гореф-гадәтләребезне саклап калганнар һәм саклап алып баралар. Бала тәрбиясенә килгәндә, үзебезнең йолаларыбыз нигезендә тәрбияләү, аларда ул нык сакланган. Менә безнең Финляндиядән килеп сөйләделәр. Без гаҗәпләнеп, һәрберебез, кара ничек икән дип, гаҗәпләнеп утырдык. Кадрия апа, быелгы юбилей турында да берничә сүз әйтегез әле без, зинһар өчен. Әйе. Менә безнең Бөтендөнья татар конгрессының юбилей елы. Һәр 5 ел саен безнең съезд булып тора, ягъни корылтай булып тора. Һәм менә шушы съезд вакытында безнең һәрвакыт юбилей елы була. Узган съезд вакытында инде ул 25 еллык, менә быел 30 еллык. Шушы конгресс төзелгәч, июнь аенда нәкъ тә 1992 елны хатын-кызларның Ак калфак оешмасы оеша. Бу бит инде шушы чордгы җитәкчелекнең, мин инде Индус абый Таһировның дип әйтәсе килә, менә бик акыллы һәм шул чордагы менә безнең Роза апа Туфетулова, Роза Рахматулла кызы Туфетулова аның беренче җитәкчесе, аларның җитәкчелегендәге хатын-кызларның, ир-атларның фикерле алымы. Чөнки милләт хатын-кызсыз була алмый. Милләтне ныклап яшәтүче хатын-кыз, ләкин хатын-кыз ир-атка ышыкланып яшәтүче. Менә шуңа күрә шундый ук хатын-кызлар оешмасы төзелә, аңа Ак калфак исеме куела һәм Бөтендөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлар ассоциациясе булып төзелә, август аенда рәсмиләштерелә. Һәм инде шуннан бирле безнең Ак калфак эшләп килә һәм Менә бүгенге көндә безгә дә 30 ел, юбилей безнең дә. Һәм мин менә шушы нисбәттән үзебезнең барлык хатын-кызларыбызны шушы Ак калфакның 30 еллык юбилее белән ихластан тәбрик итәм. Бергәләп матур эшләр эшләргә насыйп булсын. Изге эшләр, милләтебезне күтәрергә, туры юлга алып чыгуда менә шушындый матур эшләребез булсын иде дип. Миннән кайчакта сорыйлар, Ак калфакны бөтен җирдә дә беләләрме дип. Менә минем бер җавабым. Безгә бөтен халык белсен өчен я ай, я кояш булырга кирәк. Айны һәм кояшны гына бөтен дөнья халкы белә. Ә без җанлы кешеләр. Шуңа күрә безнең 17 чит илдә һәм 41 регионда, Татарстанның барлык районнарында һәм шәһәрләрендә дә Ак калфак оешмасының бүлекләре һәм бүлекчәләре эшләп килә. Без Шуның белән горурланабыз һәм шул эшчәнлек белән бергәләп матур итеп, ирләребезнең ярдәме белән, ир-атларыбызның ярдәме белән, Бөтендөнья татар конгрессының ярдәме белән эшләп киләбез. Кадрия апа, шулай үткәнебезне данлап, бүгенгебезне матурлап, киләчәгебезгә карап, яхшы өметләр, ниятләр белән яшәргә язсын, эшләргә язсын. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең студиядә татар хатын-кызларының Ак калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова булды. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Шушы көннәрдә Арча районында Татарстан Республикасының Үзәк сайлау комиссиясенең традицион күчмә утырышы узды. Бердәм тавыш бирү көненә әзерлек ничек баруын һәм, иң мөһиме, сайлау системасының барлык өлешләрен тикшерү төп максатларның берсе иде. Арча районы бу җәһәттән һәрвакыт үрнәк. Утырышта Үзәк сайлау комиссиясе мәсьәләләре каралды, шулай ук сайлау комиссиясе эшенә нәтиҗә ясалды. Арча районы комиссиясе яшь сайлаучыларга зур игътибар бирә, аларны һәрдаим сайлау процессы белән таныштырып торалар, даими очрашулар үткәрелә. Местный депутатларның сайлауларына әйбәт режимда гына бара. План буенча, мин уйлаганча, 11 сентябрь көнне безнең участокларда 100 процент булмаса да, 95, 94 процент халкыбыз, населениебез катнашыр дип уйлыйм. Башка темаларга күчәбез. Үсемлекләрнең төрен яфракларына, агачларны орлыкларына карап билгеләү, агачларның диаметрын, биеклеген һәм яшен күз белән чамалап бәяләү. Боларның барысы да мәктәп урманчылыкларының бишенче слетында катнашучылар өчен цифрлы урман биремнәре. Ул Любян урман техник көллияте базасында узды. 200 дән артык катнашучы өчен урман янгыннарын сүндерү, агачка чыгып язу буенча осталык дәресләре үткәрелде. Шулай ук Татарстанның урман хуҗалыклары күргәзмәсе оештырылды. Кама Тамагы районы территориясендәге Юрьев мәгарәләре популяр ял итү урыны булып санала. Моңа кадәр туристлар өчен куркынычлы саналган әлеге урын, ниһаять, тәртипкә китерелде. Яңартылган туристик объектны хәбәрчебез дә күреп кайтты. Сезон барышында биредә меңләгән кеше була ала. Моңа кадәр бу урын җимерек хәлдә иде. Еш кына ял итү имгәнүләр белән тәмамланды, хәтта үлем очраклары да булды. Бер ел элек фаҗига була, альпинист кыз биеклектән егылып төшә. Аны озак күтәрәләр, кыйммәтле вакыт югала. Ашыгыч ярдәм машинасында гомер өзелә. Хәвефле очраклар мәгарә тирәсендәге территорияне төзекләндерү концепциясенә көчле йогынты ясады. Надо было сделать это так, чтобы это стало безопасным, доступным, комфортным. Бу эшне башкарып чыгарга кирәк иде, чөнки кешеләр иминлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Туристларга яңа мөмкинлекләр ачылды, уңайлы мөхит барлыкка килде, инфраструктура булдырылды. Бу территориянең хуҗасы бар. Эшләрне ведомстволардан, оешмалардан һәм белгечләрдән тулы бер команда башкарган. Мәсәлән, Архитектура десанты бюросы безгә Горький Әмәт урманы Яки Кабан күле яр буен төзекләндерү буенча билгеле. Монда хәзер баскычлар, утыргычлар, өстәлләр, күрсәткеч такталар куелган. Төзекләндерүнең сыйфатын бәяләделәр инде. Все очень нравится, есть замечательные скамеечки, если устал, можешь сесть, отдохнуть, попить что-нибудь, поесть, вон как люди там сидят. Но то, что мы пока видим, нам вполне нравится, потому что тут есть указатели. И раздельный сбор мусора. Яктыртуны оештырырга вәгъдә итәләр. Энергия чыганагы, кояш панельләре әзер. Бу инфраструктура кешеләрне, бизнесны җәлеп итә башлады. Благоустройство, да, стало удобней. В плане того, сейчас, если еще будут разработан визит-центр и санузлы, и то, что люди приезжают. Төзекләндергәч, уңайлыклар артты. Хәзер визит үзәге һәм санитария узеллары да эшләнсен иде. Кешеләрне дә урнаштырырга кирәк. Шул ук төшү юлында уңайлы шартлар булдырылды. Юрьев мәгарәләре тирәсендәге территорияне төзекләндерү дәвам итә. Табигать һәйкәленең үзенә, иске гипс шахталарына әлегә кагылмыйлар, аның теләсә кайчан ишелү куркынычы бар. Әгәр анда була калсагыз, бу урынның барыбер хәвефле икәнлеген исегездән чыгармагыз, сак булыгыз. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан юлларын төзекләндерүгә 100 миллиард сум акча бирелде. Стратегик автомагистральләр төзү, кайсы участокларда түләүле йөрү мөмкинлеге булуы һәм хәзерге яңа проектлар турында республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов сөйләде. Хәзер иң масштаблы һәм иң күп фикер алышына торган объект, уникенче номерлы тиз йөрешле трасса. Биредә эшләр алда билгеләнгән график буенча бара, ә Идел аша күпер вакытыннан алдарак салына. Бу трассага ярдәм йөзеннән Чаллы һәм Түбән Каманы урап уза торган тагын бер магистраль торгызыла. Получилось так, что нас. Ул М7 трассасына, Түбән Кама ГЭСы плотинасына ярдәмгә килә. Бу әйләнешне күптән Чаллыда, бигрәк тә Түбән Камада көттеләр. Сәнәгать җитештерүе мөмкинлекләре зур булган Түбән Кама, Чулманның икенче ягында, ә М7 трассасы икенче якта калды. Бу уңайсызлык хәл ителә. Яңа юлда Шәле, Баулы трассасы участокларын да берләштерә. Ул Татарстанның нефть башкаласы Әлмәтне Казан белән тоташтыра. Автомобильчеләр өчен уңайлы юллар ачык була. Әмма кайберәүләр бу уңайлыкларның бәясен куркып кызыксыналар. Бәяләр турында бөтенләй фикер алышынмаган әле. Төзүче аларны барлык эшләрне дә төгәлләгәч кенә игълан итәргә тиеш. Тик шунысы төгәл билгеле, түләүле магистраль буенда яшәүчеләргә юлда йөрү бушлай була. Это все будет э, выполняться современно. Барысы да заманча башкарыла. Машинаның номеры сканерлана һәм аннары түләү килә. Әгәр сезнең машина реестрга кертелгән икән, әлеге участокта юлның бер өлешен җирле кеше буларак бушлай үтәргә рөхсәт ителә. Бу очракта түләү квитанциясе бөтенләй килми. Вознесение тракты юлына түләү буенча да карар юк. Кайберәүләр анда да юл хәрәкәте билгеләренә караганда бәяләрне алданрак куярга тырышкан. Төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, әлегә юллар төзелешенә, аларның сыйфатын арттыруга игътибар ителә. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга күчәбез. Бала тормышында һәм үсешендә бишек җырларының әһәмияте бармы? Яңа бишек җыры бәйгесенә багышланган түгәрәк өстәл утырышында катнашучылар әнә шул сорауга җавап эзләде. Тулырак хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова видеоязмасында. Әлеге бәйге онлайн форматта уздырыла. Катнашучылар бишек җырын үзләре иҗат итә. Быел 500 катнашучының иҗат җимешләре видео форматта электрон почтага килеп ирешкән. Бишек җыры конкурсын без бер уздырган идек инде. Ә бу яңа бишек җыры, яңа бишек җыры диеп атадык. Нәрсә өчен? Элеккеге бишек җырлары бөтенесе Габдулла Тукайның шигырьләренә җырланыла торган шигырь, бишек җырлары иде. Ә менә бүгенге без менә хәзерге шагыйрьләрне сүзләренә языла торган бишек җырларына конкурс игълан иттек. Катнашучылар шактый, хәтта Австралия, Эстония илләреннән дә бар. Моңарчы берничә түгәрәк өстәл табиб-психолог катнашуы белән уздырыла. Галимнәр раслаганча, бишек җыры баланың физик сәламәтлегенә, акыл үсешенә мөһим йогынты ясый. Динә Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Кошчылык тармагында чираттагы бәйрәм чарасы оештырылды. Татарстан Республикасы кошчылык үсешенә фидакарь хезмәтләре өчен ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерү максатыннан ел саен ветераннар белән очрашулар үткәрелә. Лаеш районында узган очрашудан Алия Галиуллина репортажы. Кошчылык тармагы бүген югары дәрәҗәдә. Заманча технологияләр, яңа конструкцияләр үзләрен аклый. Ә аның бүгенге уңышы үткәннәр белән бәйле. Ул башлап йөрүче осталар кулында. Бүгенгесе көндә алар лаеклы ялда булса да, үз тармаклары белән кызыксынып тора. Шуңа күрә яшь буын, җитәкчеләр аларны зурлый, ихтирам итә. Бүгенге көндә без дә менә шушы залда җыелдык. Бүгенге көндә аларны тәбрик итеп китәбез һәрберсен. Зур заслугалары белән. Әйе, бүгенге көндә нигез салучылар шушы кешеләр инде, Татарстанның нигез салучы, кошчылык буенча нигез салучы шушы абзыйлар, апалар дип әйтик. Мин бик рәхмәтле ветераннарга, птицеводларга. Алар безне птицеводческий комплексларны Татарстанда башлап, безне шул юлга безне өйрәтеп, эшләргә кошлар белән мин аларны котлыйм. Ә очрашулар күңелдә мәңгелеккә сакланып, җылы хисләр калдыруында башлап йөрүче Татарстан Республикасының агросәнәгать комплексы ветераннар советы рәисе Марс Алиевның өлеше бик зур. Һәр елны шушы ветераннарыбызны җыеп, хөрмәтләп, зурлап, аларга рәхмәт йөзеннән аларга концертлар куеп, табыннар әзерләп уздырабыз. Инде лаеклы ялда булсак та, даими очрашып торабыз. Кошчылык тармагы ветераннары очрашуы Шуларның берсе генә әле, ди Якуб әфәнде Мотыйгуллин. Кара чәчле, бөдрә, шат егетләр бүгенге көндә инде шундый тормыш дәрәҗәсе туплаган олы-олы кешеләр, алар белән кул бирешеп, кочакланышып күрешүләр ул бик бик кыйммәткә тора ул. Яшь буынга, яшь, яшь кошчылар буынына инде безнең эшләгән үрнәк булсын дип уйлыйм инде мин. Мин бик шат. Чакырганнары өчен һәм бик шатланып киләм. Элеккеге эшләгән эшем кошчылыкта бик яхшы эш иде. Мин анарга бик күнеккән идем. Шушы очрашуларда бергә эшләгән хезмәттәшләрне күрү бик зур шатлык. Яшьлеккә кайтып килгәндәй булабыз, дип бүлешә ветераннар. Ел саен сау-сәламәт килеш кабат очрашырга сүз куешып таралыша алар. Алия Галиуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Берничә минуттан Хәерле көн Татарстан тапшыруында Лилия Кадырова Яңа йолдыз проектының барышы белән таныштырыр. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.